Ер йөзендәге иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз Фәнил Нуриддин улы Кәримовты 65 яшьлек матур юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. 1955 елдың 10 гыйнварында Күгәрсен районы Хикһәмбай авылында ата-әсәһенең беренче балалары булып дөньяга аваз сала безнең кадерлебез. 10 классты тамамлагач Салават калаһына юллана һәм токарь һөнәрен үзләштерү максаты менән училищега укырга инә. Укып беткәч, Салават калаһында комбинатта хезмәт юлын башлап ебәрә. Безнең өчен иң кадерле кешебез, әсәебез Кәримова Рәсимә Рахмангол кызы менән бер-береһен яратышып, гомер юлынан бергә атларга вәгъдәләр биреп кавышалар һәм мөхәббәт емештәре 4 кызларына гомер бүләк итәләр. Хәзер инде 4-без дә гаиләле. Ата-әсәебезгә 7 йиян, 1 йиян-сәр бүләк иттек. Кадерләребез йиян-йиян-сәрләренә һөенеп бетә алмайдар, яратып туймайдар. Атайыбыз 42 ел яраткан һөнәре токарь булып эшләп, хаклы ялга сыкты. Тырыш хезмәте өчен бихисап мактау кагызлары, грамоталар менән бүләкләнде. Эшендә хөрмәт казанды, алтын куллы булганы өчен макталды. Хәзер инде безнең кадерләребез икеһе лә хаклы ялда. Бер-береһенең күзләренә генә карашып, матур, тату гаилә булып яшәйдәр. Аллага шөкер. Атай, юбилеең менән тәбрик итеп, киләсәктә яшьлек дәртен һүндермәй, гомернең һәр мизгеленә куанып, якындарыңдың һәм балаларыңдың шатлыктарын уртаклашып, дус-иштәрең, кыза-кызагыйдарың менән янә шатларга язһын дип теләйбез. Рәхмәт, атай, һиңә мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар һис күрмә, Ходай олылаһын үзеңде. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Рәсимә, кызларың Әлфия, Әлия, Лилия, Розалия, кияүләрең Азат, Өлфәт, Рәйел, Азамат, йиян-йиян-сәрләрең Альберт, Әлмир, Фидан, Изел, Камил, Рәсүл, Әмин, Латифа. Хөрмәтле Фәнил Нуриддин улы, якындарыгызның изге теләктәрен йырга кушып тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Коштар кебек ояһына, кайта егата йортына, йылы әсәй карашына, авылдаштар араһына. Ата йорты, без бәүелгән наҙлы бишек, без бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек. Ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм. Һыу буйдарындағы талдар, шундай күркәм, шундай күркәм. Ата йорты, без бәүелгән наҙлы бишек, без бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле бында ишек.
йорты безгә кәрәк, ул һәр вакыт безгә терәк. Мен хәсрәтләр елгә оса, йортка кайтып сәйдәрсәк. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралы хакта төрле якка, таралы хакта төрле якка, асык әле бында ишек. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралы хакта төрле якка, таралы хакта төрле якка, асык әле бында ишек. Асык әле